Матур күлмәк, пиджак, шалбар кигән егет-кызлар 4 ел укып билем алган күллият белән саубуллаша. Йөзләрендә сагыш, катыш елмаю балкый, ә кулларында көтеп алган дипломнары. Зейнең политехник күллиятын быел 122 студент тәмамлады. Шуларның 23-е кызыл дипломга ия булды. Район башлыгы да уку йортын тәмамлаучы студентларга хәер-фатиха биреп, киләчәккә уңышлар теләде. 3-4 года назад сделали очень правильный выбор и пришли сюда, выбрали очень хорошие профессии. И вот нам представили группу, они все сегодня востребованы от и до наших крупных средних предприятий нашего города. Вы сегодня очень конкурентоспособные, значит, сегодня вы по своей профессии являетесь уже профессионалами, можно сказать, и вступаете сегодня, получив диплом, уже во взрослую жизнь. Күллият директоры Сергей Максимов та үз итеп өлгергән студентларына котлау сүзләрен ирештирде. За все прожитые вместе с нами годы, за все ваши победы. И надеюсь, что у вас в жизни сложится все хорошо. И, как я всегда говорю, вперед к новым победам. С праздником! Аксар егете Динар Нургалин да бу көнне диплом алды, эритеп ябыштыручы һөнәрен үзләштергән. Хәзер исә белгечлеге буенча эшкә урнашу бурычын куйган. Минем бүген кайфлар бик яхшы. Бүген мен тәмамлыйм колледжны. Билим йортын тәмамлаучы 31 егет чыгарылыш кичәсендә була алмады. Кулларына диплом алган шук армия сафларына чакырылганнар. Егетләр өчен сәхнәгә әниләре күтәрелде. Алар арасында Людмила Иванова да бар. С чувством огромной гордости за своего сына. Мы его очень любим. Да, ушел он в армию у нас. Попал вот в Самару, служит в Самаре. Папа у нас тоже на СВО. Я вот жду 2 своих мужчин. Алдагы тормыш яшь белгечләр кулында, аларның район киңлекләрендә тормышта үз урыннарын табуларын телисе килә. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.